Hayırlı erте, ilning töp телеканалында Татарстан яңалыклары, туры эфир студиясында Чулпан Әмири. Быел Россияда 5 фәнни белем бирү үзәге төзү күздә тотыла. Шуларның берсе Татарстанда барлыкка киләчәк. Республикада дөнья күләм дәрәҗәдәге яңа фәнни белем бирү үзәге эшчәнлеге программасын әзерлиләр. Әлеге мәсьәләгә багышланган утырыш бүген уза. Аның эшендә республика президенты Рөстәм Миңнехановның катнашуы көтелә. Исегезгә төшерәбез, фәнни белем бирү үзәген оештыру турында указны республика президенты быелның февралендә имзалады. Җәен исә әлеге үзәктә катнашучыларның составы билгеләнде. Анда 11 әйдә баручы уку йорты һәм фәнни учреждениялар, шулай ук икътисадның реаль секторына караган 14 предприятие керәчәк. Республика муниципаль берләшмәләре советында иң яхшы хезмәткәрләрне бүләкләделәр. Быел конкурска 150дән артык гариза кергән. Бүгенге көндә Татарстанда 15 меңнән күбрәк муниципаль хезмәткәр һәм халык сайлаучысы исәпләнә. Җирле үзидарә темасын яктырту конкурсында иң яхшы телевизион сюжет номинациясында безнең Татарстан дәүләт телерадио компаниясе җиңү яулады. Время местных советов тапшырулар циклы өчен аның авторы Дмитрий Второв бүләкләнде. Ülkede bugün şu küçükten çıkıp ilgili program işli. Bu programlar tırmışka şarıda onların yakşı sıfat bilen bütevde bir şey bizge gerek profesyonel yetekçiler, profesyonel spesialistler gerekinde. Yemin ettirdim, mene şunda konkurslar, onlar indi munisipal kadrların derecesini bitireler, cevaplarını arttırırlar. Hem şulay yok, yıl sayın, mene etesim ki yaxşılar arasından en yaxşıları saylab almak mümkünçilik birerler indi. Республикада мы вместе, без бергә дигән волонтерлар хәрәкәте дәвам итә. Үз изоляция вакытында волонтерлар мохтаҗларга азык-төлек китерүдә ярдәм итәләр. Хәер, күп кенә волонтерлык үзәкләре үз эшләрен гомумән туктатмады. Моңа хәбәрчебез дә инанып кайтты. Душа Россия волонтерлары чираттагы заказларны җыя. Бер хезмәткәр әйберләр китерүне формалаштыра, икенчесе телефоннан заказлар кабул итә. Увеличился поток обращений. Мы берем только тех, кто не может себе. Мөрәҗәгать итүчеләр артты. Мохтаҗларга булышабыз. Заказларны кабул итүгә аларны формалаштыра башлыйбыз. Волонтерларның мәгълүматлар базасында меңләгән кеше, кемгәдер азык-төлек кирәк, кемгәдер дарулар, башка кирәк яраклар. Волонтерлар беренче шалтырату буенча чыга. Ярдәм мәчетеннән дә кайнар ризык китерү тукталмый. Беренче чиратта ятимнәргә, аз киремлеләргә, инвалидларга хезмәт күрсәтәләр. Проблемалар турында сөйләшү өчен кайберләрне мәчеткә чакырганнар. Пандемия как никогда нужна поддержка незащищенным слоям населения. Пандемия вакытында халыкның якланмаган катламнарына булышырга кирәк. Алар 4 стена арасында бикләнеп ята. Һәр кайсы ярдәмгә мохтаҗ. Татарстанда мы вместе, без бергә волонтерлык акциясе яңартылды. Гаризаны кайнар линия телефоны аша калдырырга мөмкин. Волонтерлар азык-төлекне фатирларга китереп бирәләр. Харис Мөхәммәтов, Айнур Вәлиәхмәтов, Илдар Галәүдинов, Татарстан яңалыклары. 2 ноябрьдән 8-нә кадәр Идел яшьләр үзәгендә асыл дип исемләнгән татар балалар лидеры мәктәбе үткәрелә. Ул быел мәктәп балаларының каникул вакытына туры китерелгән. Бу хакта Татар информ агентлыгында узган матбугат конференциясендә хәбәр ителде. Журналистлар сорауларына Татар федераль милли мәдәни автономиясының башкарма директоры Миләүшә Шәрәпова һәм Идел яшьләр үзәге җитәкчесе Ләйсән Сафина җавап бирде. Оештыручылар әйтүенчә, әлеге проектның максаты актив татар балаларын барлау. Шулай ук күпләп татарлар яши торган төбәкләрдә балалар белән эшләү өчен аерым үзәкләштерелгән тармак булдыру. Бер атналык асыл лидер мәктәбендә балалар өчен гамәли дәресләр, түгәрәк өстәлләр, татар интеллигенциясе вәкилләре белән очрашулар уздырыла. Бу проект инде 11-нче ел тормышка ашырылып килә, ягъни аның инде үзенең бер күпмедер дәрәҗәдә тарихы, моннан инде меңнән артык бала узды әлеге проекттан, шуңа күрә безнең күпмедер дәрәҗәдә алып әйтер нәтиҗәләре бездә бар. Татарстан Республикасындагы Казанда үткән чараларында катнашсыннар һәм дә инде үзләренең өлешләрен татар милләте өчен кертсеннәр. Түбән-Кама шәһәрендә торак йортларны ремонтлау эшләре дәвам итә. Быел шәһәрдә 500-гә якын подъезд ремонтланачак, тик кайбер йортларда яшәүчеләр төзекләндерүнең озакка сузылуын әйтә. Аларның сүзләренә караганда, бер подъездны тәртипкә китерүгә дә ярты елла вакыт китә. Теманың дәвамы Түбән-Камада хәбәрчебез Гөлия Нигъмәтуллина язмасында. Мурадиян урамындагы 10-нчы йортта ремонт бара. Беренче подъездда тәрәзәләрне, батареяларны алыштыру, яңа ишекләр кую өчен ярты ел чамасы вакыт китте ди Түбән-Камалар. Эшләрнең әле очы-кырые юк. Озаграк була. Эшләгән эшләр өчен без довольны пока.
сдавать иткәндә ничегрәк булыр, карарбыз. Күрше подъездда исә эшләр тизрәк бара икән. Буяучылар да чүп-чарны артларыннан җыештырып баралар. Шәрдәшләр вакытлыча уңайсызлыкларга түзәргә әзер. Ремонт бик әйбәт бара, начар түгел бит инде ремонт. Шундый әйбәт бара. Дом бит зур, аны бит инде эшләп бетерергә кирәк. Ишекләр куйдылар, бөтен нәрсә. Монысы Шәбия урамындагы 7нче йорт. Капиталь ремонт эшләре 1 ай элек башланган. Кешеләр инде кимчелекләр дә табарга өлгергән. Идәннәр, баскыч тоткычлары агарып беткән. Подъезд эчендә электр чыбыклары асылынып тора. Почта тартмалары да төшкән ди түбән камыллар. Быел шәһәрдә 500-гә якын подъезд ремонтланачак. Әлеге сан башка еллардагыдан күбрәк. Яртысында инде эшләр 50%-ка башкарылган. Таләпләргә килгәндә бер подъездны рәткә китерү өчен 1-2 ай вакыт билгеләнә. Йортның ничә катлы булуына карап. Гөлия Нигъматуллина, Алия Газалиева, Рафаэль Рәкыйпов, Яңалыклар. Әкият Татар дәүләт курчак театры яна яңа премьера белән сөендерә. 31 октябрь һәм 1 ноябрь көннәрендә Бүре һәм 7 кәҗә спектакле уйналачак. Татарстанның атказанган артисты Дилүс Хуҗаәхмәтов өчен режиссер буларак бу беренче тәҗрибә. Оештыручылар сүзләренчә, режиссерның үзенчәлекле алымнар кулланып эш итүе нәтиҗәсендә сабыйлар әкиятның төп мәгънәсенә бик тиз төшенәчәк. Олыларга да ул ошар дип өметләнәләр. Бүре һәм 7 кәҗә спектакле бердәм Россия кече туган як мәдәнияте федераль проект кысаларында тормышка ашырыла. Бір курчак театрында ул инде роль өстендә эшләгәндә дә син читтән үзеңне ничек булыр микән, шуны карарга тиеш, үзеңне белергә тиеш. Курчак белән эшләгәндә дә без инде күбрәк күзгә алдында вакыт уздырабыз, курчакның мимикасын, аның инде һәрбер характерын, походкасын эзлибез. Һәм монда мин үземә шундый ачыш ясадым. Читтән караганда, әлбәттә, теге бик уңайлы кебек аларга әйткәндә, әкереп үзең эшли башлаганда, бу курчак алай эшли алмый икән дигән шундый вакытлар килеп чыкты. Тик барыбер инде мин һәрбер артистка рәхмәтлемен. Казан ярминкәсе күргәзмә үзәгендә иске шәһәр әкиятләре дип исемләнгән Курчаклар халыкара күргәзмәсе эшли башлады. Экспозицияны Россиянең 15 төбәгеннән килгән 45 курчак ясаучы осталар тәкъдим итә. Курчаклар төрле стильдә һәм төрле материаллардан ясалган. Күргәзмәгә килүчеләрне курчак ясау буенча остаханәләр дә көтә. Күңел халәтеннән тора нинди курчак туа. Мәсәлән, менә моны ясаганда бик күңел халәте булгандыр, кебек тоела миңа үземә. Чөнки бу ниндидер шундый якты, баллы, тәмле, ямәт, ниндидер мороженое дип әйтимме, пирожное дип әйтимме. Шундыйрак бик күңелгә якын курчаклар. Киләсе атнада кыскартылган эш атнасы булачак. Республика халкын өстәмә ял көннәре көтә. 4 һәм 6 ноябрь. 4-се халыклар бердәмлеге, 6-сы Татарстан Республикасы Конституциясе көне. 3 һәм 5 ноябрьдә эш көне 1 сәгатькә кыскара. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Мин Чулпан Әмири бүгенгә сезнең белән саубуллашам. Сау-сәламәт булыгыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз.